Фронттағыларға тылдағылар күш бирә. Мингәр авылы халқы хәрби госпитальгә гуманитар ярдәм күрсәтү максатыннан яраларны бәйләү өчен кирәкле материаллар ясарга җыелды. Бердәмлек тау күчерә дигән әйтемнең мәгънәсенә нәкъ менә шундый вакытта төшенәсең. Мингәр авылы халкы махсус хәрби операция башланганнан бирле гуманитар ярдәм күрсәтүгә теләктәшлек белдереп яши. Бүгенге көндә авылның 3 егете ватан сагында. Алар арасында Әлфия Валиуллинаның да улы бар. Тәүлекнең һәр сәгатендә борчылып яшәгән ана монда эшләгәндә күңеленә тынычлык таба. Салфет кинде, шуны башта менә булай биклибез. Onlar yanından bir yakka bekliyoruz. Bundan şokları çıkıp kalmasın deyip üç pişmak yasıyız da şurayı beklep koyarız. Bu yarında şurayı yoğuştuyoruz şimdi. Мингәрлеләр әле күптән түгел генә 7-гә 5, 9-га 5-ле 9 маскировкалаучы шелтәрләр ясап озаткан иде. Хәрби госпитальдәге яралыларны бәйләү өчен кирәкле материаллар ясау гомер буе шәфкать туташы булып эшләгән Вәҗиһә Шәйхуллина инициативасы. Беренче көнне Марледан 1650 дәнә түгәрәкләр ясадылар. Икенче көнне 580 салфетка әзерләнде һәм көннән-көн аның саны артып тора. Бүгенге көндә без госпитальләргә гуманитар ярдәм кирәк дигәч, бәйләү өчен шушындый перевязочный материаллар дип әйттеләр. Шуны әзерләү өстендә гомер буе мин медик булып эшләдем, инде медсестра булып эшләдем. Без бу эшне беләбез, һәм менә авылдашларга да шуны өйрәтеп, шуны матур итеп ясап, күңелле генә эшләп башлап җибәреп ятабыз эшне. Авылдашлар берсе дә битараф калмаслар дип уйлыйбыз. Әле кеше килер. Әле күптән түгел генә без сеткаларда үрдек, бердәм булып, әле башка эшләрне дә башкарыбыз. Пожалуйста, сабага барасы юк. Үзебезнең авылда бар кеше дә катнаша ала, чыга ала, чыксыннар, булышык. Барыбыз исемендә дә әзме күпме ярдәм итәсебез килә инде. Балаларыбыз исән-сау туган якларга җиңү белән әйләнеп кайтсыннар дип тырышабыз. Авылдашларга да yardım etüşlerge de, ondaki bağlılarga da başına da sağlık, selametlik, uzun ömür, sabırlık beksin Xuday Teala. Ялгызы гына яшәүче Хаҗинур Хайруллин өендә йөзләп салфетка ясап алып килгән. Әле кишләр озын, аны халык өчен дә файдалы итеп уздыргач, күңелгә рәхәт ди. Салфеткалар түрәм. Егетләргә ярдәм булыр ди. Кызларга маллы да алып менеп бирдем. Илдар Галиәхмәтовның улы Адель да махсус хәрби операцияда. Ул кызлар салфетка әзерләгән вакытта 600 грамм мамыктан түгәрәкләр ясады. Полосага кирәк кешегә. Операция. Вот шлибез аларга. Халык күбрәк булган сайын эшләүе дә җиңелрәк. Барсы да фронт өчен, барсы да җиңү өчен. Дөньялар тынычланып, тормышлар да шушы ай сыман тулы булсын иде. Изге Рамазан аенда бу иң зур теләкләрнең берсе.